Тапшыруга шатлыклы сәламнар белән бер рәттән хәтер хатлары да еш килү күңелне ымсыта. Билгеле, аларны укуы да күңелгә авыр. Тик кешеләрнең әрнүләрен бәлки шундый сагынулы хәтер хатлары бастырадыр. Бүген 25 ноябрь көнне мәңгелеккә киткән көненнән мәрхүмә милләттәшебез Шәүкәт Исхак улы Кузяевкада 2 ел тулды. Аны юксынып, тормыш иптәше Алсу Софиулловна, улы Фәнис, килене Гөлшат, оныклары Мәрьям, Кәрим, кызы Фәния, кияве Мансур, оныклары Илнара һәм Илнур, кода-кодагыйлары абысы Равил Исхакович гаиләсе белән хат язганнар. Иртә белән уяндым да тәрәзәгә карадым. Җемелдәп яткан аппак карлар синең кабереңне аппак җәймә белән каплап куйганнардыр. Бүген синең истәлегеңә мәҗлестә дугалар укылыр. Сине кабат-кабат телгә алып, бик күпләре искә төшерер җаным. Ә менә мин сине бер генә мизгелгә дә оныта алмыйм. Иртә белән уянам да, икәү бергә шәйләр эчкән табын артына утырып, синең буш урыныңа карыйм. Хәлләрең ничек дип сорашасы килә. Беләм, җавабың да кыска булыр иде. Бар да әйбәт дияр идең син. Синеке бит башкача булмый да иде төсле. Син шул кадәр яшәргә яраттың. Бу дөньяның бары яхшылыгын гына күреп яши идең төсле. Бар кешегә дә ярдәмгә ашыгучан, кызганмыйча алтынга тиң киңәшләр бирүче, аңа охшаш кешеләр дә бу дөньяда бүтән юк төсле. Безнең сөеклебез садакалар биреп гомер итүе дә безгә өлге иде. Хәтта йөзеннән бер төшмәгән елмаюы да олы садакадан булгандыр дип өметләнәбез. Үзенең мәңгелеккә китәчәк йортын да алдан ук пөхтә тотырга ашыкты. Нишләп бик иртә. Без үзебез дә бу сорауга җавап эзлибез. Ләкин әтиебез шикелле изге кешеләр анда да кирәктер күрәсең. Я Раббым, аның рухы тыныч, тар кабере киң, ятар урыны гөлбакча, керәсе урыны җәннәт булсын иде. Кабереңдә бүген аппак кар ята. Эшемиме бәгырем тәннәрең, сине сагынып әрни, сызлый җаным, күз яшьләрем түгәм төннәрен. Иртәләрен уятырсың кебек, уятмыйсың, күпме көтсәм дә, юклыгыңа һаман ышана алмыйм, өмет үлми, үзең үлсәң дә. Елаталар гына, юатмагыз мине ичмасам, онытылыр диләр. Ничек ынтыйм, йөрәккәемне өзеп китте ләбаса. Бәлки, исән калыр, терелер дип өметләндем сине күмгәч тә. Йөрәк һаман кабул итә алмый, кабереңне барып күргәч тә. Тыныч ят син, каберең нурлы булсын, мин булырмын көчле кадерлем. Күрешербез әле мәңгелектә, риза булып ят бәгырем. Хөрмәтле авылдашыбыз Шәүкәт Исхак улы Кузяев истәлегенә алдагы җыр да дуга булып яңгырасын. Ятар урыны гөлбакча, керәсе урыны җәннәт булсын. Бәхет барда уйламыйсың, кайгы килеп каласың. Ачы язмышка саласың, күз яшьләре агасың. Сынганнарны Şar kanatların, kaygıların biraz alınız. Sığılmazka hasret dağılında, kaldırmayığanı yalnızsın.
Ümitler bit yalgıştıra Kütmegende kilip hasret Sarıga sabıştıra Sınıganlarının ışar kanatların Kaygıların biraz alınız Sığılmazka hasret dağında Kaldırmayılanı yalgızın Halık eytkeş rast kileu Kaygı yirmi yağış başından Ayaz gökte yaşın atılganday Kaygı kilek keşi başına Sınıganlarının ışar kanatların Kaygıların biraz alınız Sığılmazka hasret dağılında Kaldırmayılanı yalgızın Sığınganlarının ışar kanatların Kaygıların biraz alınız Sığılmazka hasret dağılında Kaldırmayılanı yalgızın Kaldırmayılanı